Хайырлы кич, кадерле дуслар. Театр сөюче безнең белән кызыксынып баручы тамашачыларыбызга кайнар сәламнәребезне җиткерәбез. Һәм үзебезнең 10 дөрес җавап тапшыруның чираттагы чыгарылышын сезгә тәкъдим итәбез. Бүген исә мин үземнең яныма искиткеч талантлы яшь артистны чакырдым. Ул театрыбызның сандугачы Фаил Сафиуллин. Сәлам, Фаил. Исәнмесез. Хәлләр ничек? Әйбәт. Беренчедән сорау, син безнең алдагы чыгарылышларны карадыңмы? Карадым. Димәк, син әлеге тапшыруның тәртибен беләсең. Беләм. Тәртибен белгәч, кагыйдәләре белән сине таныштырып тормыйм, сорауны аласың, кычкырып укыйсың һәм җавап бирәсең. Ләкин аңа кадәр әйдә тамашачылар өчен үзең турында азрак сөйләп кит, кайсы яклардан син, кайсы җирләрдә тудың, кайда укыдың һәм ничек Әлмәт театрына килеп тәктең. Ярар. Мин моннан ерактан, Әлмәттән 6 сәгать юл, Казаннан сәгать ярым, мин Иделнең теге ягында Апас районында тудым. Түбән Балтай авылы, безнең авыл бик кечкенә. Элек тә кечкенә иде, хәзер инде гомумән кечерәйеп бетте. 30 елдыр бәлкем, хәзер 20 генә калгандыр инде. Мин укыдым авылда түгел, күрше авылда. 1 километр һәр көнне без мәктәпкә йөридек, менә кечкенәдән. Беренче класстан башлап. Беренче класстан 9нчы класска хәтле укыдым мин. Кечкенәдән менә километр ярым иде безнең мәктәп. Иртә белән җәяү, кич белән җәяү. Шулай 9нчы классны укыганнан соң, гомумән мин укыган вакытта кечкенәдән җырларга яраттым. Мин йөрдем төрле фестивальләргә, конкурсларга, җырладым. Мине мәктәптә бик яраталар иде, җырчы егетебез дип горурланалар иде. Син, Фаил, мәктәпне бетергәч берәр шундый культура җиренә барасың инде дип. Миңа күрәмсең шул настрой биргәннәрдер инде алар. Аннан соң бер фестивальдә мине Татарстанның халык артисты, җырчысы Мингол Галиев күреп алды. Килде дә минем янга әйтте: "Фаил, синең тавышың бик матур. Сиңа шөгыльләнергә кирәк, тавышыңны үстерергә кирәк" дип үзенә укырга чакырды. Мин һәр якшәмбе көнне поезд белән бара идем. Иртәнге сәгать 6-да иде әле поезд, әлдә хәтерлим, поезд белән бара идем Казанга. Ул 6нчы класслар булгандыр инде. Үзең генә? Үзем генә түгел, ул тагы бер егетне чакырды. Ул егетнең әнисе, мин һәм шул егет бара иде. Йөри башладым. Ул мине өйрәтте дисәм, өйрәтте. Кайда укыта иде, дәресләрегез кайда үтә иде? Казанда, Абдулла Алиш исемендәге Дом культурада. Индивидуаль дәресләр, аны бик күп кешеләр йөри иде, бөтен Татарстаннан, ул шулай күрәсең күргән. Ул мине укытты һәм әйтте: "Фаил, мин сине артист, җырчы артист буларак күрәм. Син бик халыкчан, әйдә әле синең белән барып карыйк әле театр училищесына." Ул үзендә укыта иде ул вакытта. Юк. Бәлки укыткандыр. Мин белмим, мин кызыксынмадым. Мин бардым. Фәрит Бекчентаев как раз курс җыя иде. Мин аны дөресен әйткәндә ул вакытта кем икәнен дә белмидем әле. Бардык, Мингол абый белән бардык. Мин идем, Ранис иде һәм Гүзәл Гөлвердиева. Менә өчәү килдек без, һәм Гөлсирин. Җырчылар җыйган иде монда. Җырчылар 4 килдек. 4-без дә Мингол абыйда укый иде инде, получается. Килдек, мин шулай итеп мине алдылар, Ранисны алдылар, Гүзәлне алдылар, Гөлсиринне алмадылар. Менә шулай калдык. Укыдык. Тагын нәрсә соң? Синең әти-әниләрең, Фаилның әти-әниләрең турында әйтәләр генә. Алар нинди кешеләр, ничек алар синең менә бу театр юлыннан китүеңә ничек карадылар? Сезнең бәлки туганнарыгыз арасында нәселегездә җырчылар бардыр, артистлар бардыр, бармы андый кешеләр? Минем әти ягыннан дәвәти гомере буе баянда уйнады. Ул авылның заятлы баянчысы булган. Бер мәҗлестә ансыз үтмәгән. То есть тамада күп булган әйтсәң. Баян кулыннан төшмәгән инде. Дәвәни минем гомере буе җырлаган. Алар бергә булганнар. Ләкин ялгышмасам, дәвәти 37 яшендә генә өйләнгән минем дәвәнигә. Игнорировать биргән дисәм инде. Минем әти җырлый, гаиләдән күрәсең буыннан килә инде. Нәселдән килә. Минем әнием биюче булган. Ул
Тоже ялгышмасам, Апас районында шулай Апаста, үзебезнең авылда, бөтен мәҗлесләрдә тоже биегән. Әни ягыннан дәвәти җырлаган, җырчы булган тоже. Сезнең инде бу сиңа каннан бирелгән. Бирелгән, Талант. күрәмсең. Кайда эшлиләр? Син әйтәсең менә безнең авыл кичкенә, хәзер инде бөтенләй кичкенә, әти-әниләрен кем булып эшлиләр, кайда эшлиләр? Минем әти ул бик күп җирдә эшләгән, КамАЗда эшләгән, водитель булып инде ул 9-дан киткән. 11-дән киткән, менә 11-дән китеп водительгә укыган да, шуннан бирле гомере буе шофер. Хәзер инде ул шофер пожарный частьта, шофер водитель пожарной машины. Яни гомере буе мәктәпне бетергәннән соң ул укымаган бер каяда. Минем дәвани, 2 дәвани дә страховой агент булып эшләгәннәр. Минем яни гомере буе менә ничә ел икән белмим инде хәзер. Яни минем Шунда эшли. Шунда гомере буе шунда страховой агент получается 8 авылда авылны страховать итә. Шунда тотып тора. Менә бит. Туганнарың, файл бер туган, синең бер туган. Бер туган сеңлем бар. Син менә үзең бер туган сеңлеңә абый, менә мин аңа абый, менә мин аны якладым, сакладым. Хәзер дә мин аңа терәк, мин аңа шын абый дип әйтә аласың. Сезнең нинди мөнәсәбәтләр? Үзе караса, без сугыша идек. Сезнең ничә яшь аермасы? Ничә яшь? 4 яшь. 3 яшь ярым дип алам. Без сугыша идек. Дуслаша идек. Мин менә хәзер генә аңлыйм, то минем сеңлем бар, ул минем бердән-бире, менә мин Казанга баргач та гел аның янына барам. Сагынышып торабыз, гел язышып торабыз. Менә ничектер мәктәптә укыган вакытта ул балалык инде. Мин аны аңлап бетермәгәнмен. Әле ул кеше бала булганга гел аны яклыйлар иде бит инде. Мин олы бала. Гел миңа ләгә аңа ләкми күрәсең, балалык чыры булган. Хәзер бик каты мин аны яратам. Аның да кичкенә баласы бар. Аяз исемле улы бар. Ул Казанда яши, эшли. Декреттан эшкә чыкты. Минем әни дә әйтә, улым, сеңлеңә шалтыратта каның бармы дип әйтеп тора менә. Хәзер дә әни дә туганлык сизәләр күрәсең. Ярый, рәхмәт Фаил. Хәзер әйдә, сорауларга күчик. Кайсын телисең, шунысын аласың, кычкырып укыйсың һәм җавап бирәсең. Минем яктасында. Театрда дустың бармы? Бар. Кем ул? Ул кеше үзенең исемен ишетсә бик рәхәт булыр дип уйлыйм. Дөресен әйткәндә, дус дип мин бер кешене генә күз алдыма китерә алмыйм, ни өчендер. Менә әйтәләр, дус бер була дип. Минем уйлавым буенча, дус бер генә булмый, алар күбәү дип уйлыйм мин. Динар. Рошан. Хакимнедер әйтмәсәм, ачуланырлар инде әйтмәү. Әйдә, шуннан башлыйк. Гомумән синең өчен дуслык ул нәрсә? Менә ир-ат өчен, хатын-кызларда инде аңлашыла. Ниндидер эшеңне бушату, сер сөйләү, сез бит бер-берегезгә инде ниндидер сер сөйләп утырмыйсыздыр, җегетләр. Юк, инде ничек сөйләмисең? Сер сөйлисең. Берәр нинди проблемаң булса, проблем белән уртаклашасың. Ул проблеманы сиңа, проблеманы ничек булса да решить, урысча әйтмешли. Шишәргә ярдәм итәләр, мәсәлән, егетләр. Син театрда дусларың күп дип әйтәсең инде. Мин менә әйтәләр, кыз белән егет арасында дуслык булмый. Дуслык булса, ул теге аның арасын нәрсәгәдер әйләнеп әйтәләр. Мин алай дип әйтәсем килми. Әйләнәдер бәлки, но әйләнми торган очраклар да бар. Мәсәлән, мин безнең Ләйсән Загидуллина белән без бик каты дуслар, без кунакка ирешәбез, гаилә белән дуслар, минем хатыным белән дус, мәсәлән, менә мин әйтмәс идем, ни дип, дусларым күп минем. Менә егетләрнең дуслыгы арасында, мәсәлән, кызларныкыннан, хатын-кызныкыннан аермалы буларак әйме? Бармы шундый очраклар? Мәсәлән, син кешегә бер егеткә дустың итеп сөйлисең менә, мәсәлән, гаиләңдә булган ниндидер ситуацияны алып, әйме? Шуны сөйләдең, ә ул аны башка кешегә сөйли. Син аңа инде ышанып сөйлисең, сөйләргә ярамый торган әйберне менә. Кызларны әйтмим инде мин, хатын-кыздан башкачарак. Булганы бармы шундый? Хәтерләмәгәч юктыр.
Эгер андай бер булган булса, Син ул кешедән миндә калыр иде ул. ул кеше минем дустым түгел, мин аңа бүтән ышанмыйм дигән фикер туамы синдә менә? Ярар инде сөйләсә сөйләгән дип кенә уйлыйсыңмы син? Андай бер булса, булган очракта да менә. Булган очракта да ул дус булмагандыр дип уйлыйм. Бардыр бәлки. Хәтерләмим менә. Менә беләсеңме, синең хәзер җавабыңнан без бит инде барыбер бергә барабыз да сөйләшәбез, әйме? Менә мин кабат шулай бергә инанам, иратларда, менә егетләрдә. Бүтән проблемага да, бүтән мәсьәләләргә дә караш башка төрле. Ул җиңелрәк. Менә ул яктан сезгә җиңелрәктер. Хатын-кыз бит ул әллә ниләр уйлап чыгарып, теге моңа моны сөйләгән, мин моңа сәлемне ачкан идем, ул аны башка кешегә сөйләгән, китте разбор, короче әйткәндәй, әйтәме? Сездә менә синең бүтән кешеләрне дә, бүтән менә коллегаларыңны да синең дус дип санавың, ул миңа калса алай рәхәтрәктер, әйме, яшәргә. Кемнедер аерып алып, аңа эшеңне бушатканчы, сез булай җыелышып бер сөйләшәсез дә, беркемгә дә бер нәрсә сөйләп бирмәй уже. Бүтән кеше дә белә бит инде. Бар инде ул кемгәдер сөйлисең килми аны. Бүтәнесе дуслар дип әйтәсең, әйтеп булмый. Кемгәдер сөйлисең килә, кемгәдер нәрсәгә сөйләргә инде аңа дисең. Эшеңдәге булган проблемаңны нәрсәгә кирәк инде ул минем проблемам ул кешегә дисең. Инде үзең чынлап да дус санаган кешеңә аны әйтә алмыйча булдырып булмый просто. Ортаклашасың килә. Шатлыкны да мәсәлән. Юк, шатлыкны әйтәләр бит, дөнья әйтәсең килә, үзеңнең булган шатлыгыңны дип. Ну бит аны әйтмисең бит, ахырып йөрмисең урамда, менә минем кем беләндер бүлешәсе килә. Кемгәдер әйтәсе килә мәсәлән. 1-2 кеше булырга, может 3-4. Барыбер закрытый круг дигәндәй, бар инде улай бер. Яхшы, рәхмәт. Киләсе сорауны алыйк. Баштан синең баштан калдым, үзеңнең баштан алам. Галина Мәдәрисова, синең тормышыңда нинди роль уйнады? Дәрес. Тапшыру тәмам. Юк, дәрес булды ул минем өчен. Дәрес нинди дәрес? Нәрсә дәресе? Урыс теле дәресеме, математика дәресеме? Тормыш дәресе. Тормыш дәресе булды. Шулай дип уйлыйм. Сине аның белән менә аңлатам нишне әйткәнне. Кешене яратасың, аңа ышанасың бит инде бит. Һәм ниндидер шундый вакыйга килеп чыга да, ул кешегә баштан инде аны онытыла инде, ул кешегә ништер ачуың кала диләр бит, менә ачуланып каласың. Именно менә шул вакытта. Менә чынлап та ништер шулай булды да, мин ништер ачуланып калдым да, тора бара бәлки 1 елдан соңдыр да ул мин оныттым, ништер онытылды, яшермим, авыр булгандыр. Хәзер оныттым инде. Менә сез бит бүгенге көндә күрешәсез, сәнгать өлкәсендә эшли, театрда эшләгәч, гастрольләргә барганда аралашасыз. Аралашабыз, сөйләшәбез. Сезнең менә күрешәбез. Аерылышканнан соң, менә шул аерылышу процессы булганнан соң, юлларыгыз аерылганнан соң, яңадан ниндидер бу темага әйләнеп кайтып, ниндидер сөйләшүләр булдымы? Юк. Бер тапкырда булмады. Андый аңлашу бер нидә булмады. Нәрсә кирәк? Үткән биткән. Теге аерылышу дигән теге. Юк инде, егет белән кыз буларак инде. Теге өйләнешеп, аерылышу турында сүз бармы? Андый дәресләр булгалады инде ул. Ләкин бу дәрес авыр дәрес булды. Авыр дәрес. Син менә хәзер менә шул ситуациядән соң мин бүтән менә алай итмим дигән үзеңә нинди нәтиҗә ясадың? Менә бәлки ниндидер ышанмыйм, кешеләргә ышанмаска, тикшерергә, теге ышансаң да барыбер тикшереп карарга дигән. Юк. Андый. Ышанычың бетмәдеме? Бетмәде. Хатын-кызга карата дип әйтәм. Юк. Яхшы. Бүгенге көндә без аның белән әйбәт мөнәсәбәтләрдә аралашабыз, сөйләшәбез. Күптән булган хәл онытылган, теге калган эшкә кар яудылар бит, кар яуган. Көрт астында калган. Хәзер инде икебезнең дә Аллага шөкер гаиләләребез матур яшәп, тату яшибез. Ярар. Молодец. Булдыбыз. Ни өчен Әлмәт театры, Казан театры түгел? Сен бит үзең әйттең, Казанга якынбыз дип. Ну, беренчедән гади җавап
Қоя шақырдылар шында келдім деп әйтейік. Ләкин мен оқыған вақытта Әлмәт театрының спектакльлерін қарағаным бар еді. Менің көңіліме кіріп қалған шундай әйбәт спектакльлер, шундай әйбәт театр, артистлар шундай әйбәт деп. Сіздің де көргенім болды бит, мен Камалға келіп мәселен. Әліс бұл вақытта. Сен енді біздің спектакльлерде тәрбиеленіп өстің. Әйе, оқыған вақытта. Әнелер қаршы болмады. Әйткен болсалар, мәселен, әнияти. Бигрәк Ирақ, әйме? Ирақ барма керек түгел деп әйткен болсалар, бәлки ойлап қараған болар едім. Әйінді әнелер қаршы болмады, өзімнің тілегім болды. Ирақ не işleysin? Irak benim abiler mesela әнемнің yakın bir tuğan abileri Irak'a gitkenler. Onun turunda da oyladım. Hazır indi o benim oylamam boyunca indidir bir problema түгел. Сен Qozon театрына барып, шунда менә алмаслар микән мине урнашырга теләгең булмады? Юк, йөрмәдем дә. Бармадың да бер театрга? Йөрмәдем дә. Менә мине безнең Фердава Гезовна Илес Гречев вакытта чакырдылар. Сез берничә кеше килдегез бит, әйме? Мин бер-ике көн уйлаганмындыр. Менә әниләр белән киңәшләштем, үзем уйладым да, барга булдык. Шул. Менә син хәзер әйттең бит, Ирак дип. Менә хәзер әниләр әйтәләр. Чөнки минем уже балаларым бар. Әниләр әйтәләр: "Эй, улым, Ирак шул, Иракка киттең шул" диләр. Менә күңелгә бераз гына тия аларның сүзләре. Сез еш кайтасызмы? Юк шул. Менә елга 2 тапкыр. Бигрәк Сирия кайтасыз икән. Бу Ираклык белән эштә булу белән дә бәйледер инде. Эштә булу да Ираклыкта инде. Ирак булгач сезгә 3 көн кирәк. Балалар да кичкене. Әйе. Машинада 5-6 сәгать кайтырга кирәк, шул да бик зур роль уйный инде. Ярар. Син бит бәхетле артист. Әйе. Рәхмәт. Ничә диета тотасыңмы? Юк. Бер кайчан. Мин гел ашыйм. Ашыйм, иртә белән 2 тапкыр ашыйм, обедта ашыйм. Но обедта первый, второй булмаска, может, иногда второй, иногда первый. Кич белән ашыйм. Гел ашыйсың. И обед белән кич арасында еще перекус итеп алам. Син диетада бер кайчан да отырганың да юк. Юк. Ниндидер менә шушы әйберне ашарга ярамый бит, бу бит зыянлы дип бер нинди шундый таләпләрең бармы? Ашауга карата. Юк. Бурыч яратмыйм мин. Бурыч. Булай менә бу әйберне бик яратам дип әйткән әйберем бармы? Менә шушыны гына ашап тора алам мин гел дип. Хәзер ничек була ул татарча диеш. Менә бәрәңге белән ит. Төрлесе шулпалыда бул. Шуны яратасың. Горшокта да бик Син яратам. гомумән ашарга яратасың, әйме? Менә мәсәлән ниндидер роль өчен кешеләр безнең бит инде төрле вакыт була, кемгәдер ябыгырга кирәк, кемгә сиңа әйтсәләр мәсәлән, ну, Фаил, менә бу роль синеке, төп роль, бик зур, әйбәт роль, ләкин сиңа бик таза булырга кирәк моны уйнар өчен дисәләр, син ничек тазарыр алыр идең микән? Нәрсә эшләргә кирәк? Менә син әйтәсең, ашагач тазармын дисең. Дөресен әйткәндә, мин аның турында уйлаганым бар инде. Ябык диләр, гел шундый штамп кала бит кешенең. Ябык инде ул диләр. Бу әйтә, ябык Фаил диләр. Ул ничектер гел тия башлады дисәм дөрес булмас инде. Барыбер ничектер игътибар итәм мин ул сүзләргә. И соңгы арада менә шушы арада әле җәй җиткәнгә шулай теге чишенә башлыйсың бит. Курткаларын сала башлыйсың. Уйлый башладым, нәрсә булса да эшләргә кирәк инде, әйтәм, нәрсә булса да эшергә бәлки кирәктер. Нинди булса да порошокмысың, шуны дар үчеп куйырганмысың теге әйтәләр бит. Кан алмаштырырга нәрсәләрне уйлап бетермәдем. Мен егетләрдән дә сорадым, менә алдамаслар. Дидем, бер нәрсә эшләргә кирәк, булай булмас. Миңа калса берни дә эшләргә кирәкми. Төз гәүдәле матур бит инде, төз гәүдәле кеше. Әгәр дә роль өчен дисәләр, мин менә сразу башлармын кебек. Бәлки бу турда Фәрдәвә Гезовнага әйтеп караргадыр. Фаилне тазартып алыргадыр бәлки. Менә роль дисәләр, ул тазарып китәр иде. Бәлки. Рәхмәт, Фаил. Гаиләле кеше ирексез дигән гыйбарә белән килешәсеңме? Ничек була инде? Менә ирексез. Синең свобода дип әйтәбез бит русча. Килешми. Син үзеңне нәрсә нидер киртәләрдә тотасың. Юк. Килешмисең. Нинди киртә?
Менә каядыр сиңа барырга ярамый мәсәлән. Кая ярамый? Бөтен җиргә йөри. Гастрольләргә чыгып китәбез эшем белән. Берәр дустым чакыра икән кунакка мәсәлән, мин барам. Хатыннан сорыйм, ул әйтә, бар ди, барам. Ул сиңа юк дисә? Юк дисә, бармаска магу. Юк инде, барам инде дип китергә дә магу. Бу очракта синең хатыныңа рәхмәт әйтергәдер, бәлки хатының сиңа шулай Юк, менә балалар кичерәк булган вакытта, аңа авыр иде, үзе генә өйдә генә иде. Ул әйтә, еш әйтә иде ул миңа, Фаил, барма, мин ардым дип. Соңгы арада балалар үстеләр, мин ирек белән бәйле микән бу? Нәрсә белән бәйле икән? Ирексез микән бу? Минем уйлавым буенча ирексез түгел. Барма, менә шундый вакыт, синең менә бик каты барасың килә. Ләкин сезнең гаиләгездә менә ул көнне синең өйдә булуың кирәк. Мәсәлән, һәм син өй барасы килә бит инде дип үзеңне шикләп калдырган моментлар буламы? Була. Һәм син моны ниндидер зур проблемага санамыйсың. Юк. Әгәр дә Ник гаилә сайлыйсың бит, ничектер сайларга туры килә. Әгәр дә син гаиләңә кирәгрәк икән, ничек гаиләне сайламыйсың инде, ниндидер бер нәрсәләр сайлыйсың. Нәрсә булырга может икән ул? Белмим, инде президент чакырып иде. Президент собраниега чакырып, җаным, кулым булса да кысып кайтыйм инде дип, бәлки барып килер идем. Булай, әгәр дә мин кирәк икән, бик важный эш булмаса, мин гаиләне сайлыйм әлбәттә. Гомумән менә читтән караганда, без бит инде бер-беребез белән аралашабыз, әйме? Мин сине бик ирекле кешегә саныйм. Һәм синең хатының Ангелина тарафыннан да кайвакыт мин тегә уйлап куям, бигрәк мин әйтәм, Ангелина сабыр инде шундый. Ул яктан сабыр дип инде теге сиңа түзеп яшәү мәгънәсендә түгел, каяда булса җибәрергә һәм сиңа тулысынча 100% ирек бирәдер дип уйлыйм мин аны. Ул менә читтән шулай күренә, ул бәлки теге бер-береңә ышану белән дә бәйледер инде. 100 түгелдер инде, 80дер ул. Һаман кимете. 20-се бар инде аның. Килешәм, ул хатыннан торадыр ул. Әгәр дә юк бармыйсың дип кырт кисеп торса бит инде, әлбәттә бармыйсың. Бар дисәң барасың. Бу син ирекле кеше дигән сүз. Рәхмәт, Фаил. Хатының белән кайда, ничек таныштыгыз? Бигрәк хатын турында сөйләшкәч. Шундый туры килдеме? Минем бәхетем белән театрда таныштык. Ул эшләде ул вакытта костюмер булып, син беләсең инде. Киемнәр биреп торучы дип әйтик инде. Ул минем арттан бик озак чапты. Сезнең киресенчә булган икән. Чапты булсын инде. Бик матур түгел. Сүз ниндидер. Башта ул гашык булды сиңа. Башта ул миңа гашык булды. Һәм сиңа әйттеме бу турыда? Бер ел дип алсак инде, ярар булсын ярты ел ул минем арттан чапты, ул миңа үзенең хисләре турында әйтте. Син миңа ошыйсың, Фаил. Әйдә гулять итәбез, урамга чыгып керәбез, әйдә монда барабыз. Мин ярты ел юк бармый, берәр нинди сәбәп табып бармый идем. Ул сиңа ошамый иде. Ошагандыр да инде, белмим, аңлатамыйм. Аңлатамыйм, чыннан. Бардыр инде аның сәбәпләре. Ярты ел үткәч, ни өчендер ул миңа ошый башлады. Ул бәлки синең артыңнан йөрмәй башлагандыр, һәм ул сиңа ошый башлады. Йөри иде. Мин аны чакырдым бергә яңа ел үткәрергә. Егет белән кыз буларак без яңа елга кердек. И шул елны безнең туй булды. Синең менә ярты елдан күбрәк йөрдек. Синең шундый уй килгән юкмы башыңа? Менә син әйтәсең бит, ярты ел ул миңа хисләрен аңлатты, ләкин минем аның белән бер кайда да барасым килмәгән иде башта дип. Синең менә уй килгән юкмы? Менә шул ярты елым әрәм булды бит дигән. Юк. Кара, үзеңне шундый нык ярата торган кеше икәнсең. Юк, булмады шуны. Сезнең бит инде, сез барыбер кавышкансыз, бит инде өйләнешкәнсез, бүген инде субханалла, күстимәсен матур гына гаиләгез. Һәм менә бүгенге көнеңнән чыгып, мәсәлән, бүгенге акылың белән чыгып, син мәсәлән Ангелина белән Казанда
укыган вакытта ук танышкан булсаң, син аңа игътибар иткән булыр идең икән? Булыр идем. Мин игътибар иттем аңа. Минем ничек дип аңлатырга икәнне аңлата алмыйм. Ирекне тыйып аласым килгән булсам, юк, дөрес түгел. Сиңа ул вакытта ниндидер кем беләндер мөнәсәбәтләр, гомумән кем белән булса да Бәлки кирәкмәгән. кирәк булмагандыр. Шулай. Аннан тора бара, аңлаганмындыр. Нишләп йөрим инде мин үземне? Нишләп йөрим түгел. Ул бит мине ярата, каравылда бит миңа ошый. Нишләп вакыт сузам? Менә шулай булгандыр ул, Нишләп вакыт сузып йөрим мин ник һаман? Әйдә вакыт сузып йөрмә, Фаил. Үзең әйттең. Сузып йөрмә. Менә бит нинди чибәр, матур, уңган кыз. Ул бит миңа ашарга алып килә иде театрга. Менә бит. Ашыйсым килә дип берәр исемес язсам, Үземә дә әйттем. Үземә дә әйтмичә, ул миңа ашарга алып килә иде. Егетләр әйтәләр иде, ай, типа син менә бит, шулда колакка кергән бит инде барысы да. Кара, чынлап та менә миңа ашарга алып килә бит. Ашау дигәч, файда битте. Әтиәниләре янына бардым бит инде танышырга. Шундый, русча әйтмеш, шундый простойлар, шундый күренеп тора гади кешеләр. Әлмәттән икән? Әтиәнисе Әлмәттән. Гади кешеләр, аларны күргәч тә Рәхәт булып китте. Рәхәт булып китте. Мин дә ярак. Мин менә уйладым, син миңа ошый, мин аны яратам, өйләнәм. Кайттым, әтиәнигә әйттем. Алар беләләр иде безнең йөргәнне. Кайттым, әтиәнигә әйттем. Әти, менә шулай, күптән түгел генә йөрибез әле, мин аны яратам. Күптән йөрибез дип әйтеп булмый инде. Яратам. Шушлай тәкъдим ясарга булдым дидем. Улым, әгәр дә син шулай уйлагансың икән, шулай синең шулай эшлисең килә икән, без әлбәттә синнән ничек эшлисең килә, шулай эшләргә. Менә бер сорау бирим әле. Иң беренче әйткәч, менә син бер кыз белән таныштым, без аның белән йөрибез дип әйткәч, Ангелина дип әйткәч, сиңа булдымы сорау? Улым, татар кызымы соң ул дигән. Ангелина дигәч ярар, Туманова дигәч әле. Ангелина Туманова. Фамилиясын әйтмәдем. Ринатовна дидем, Ангелина Ринатовна. Азрак татар икән ул. Ринат, әтисе татар. Анда сорау булды. Сорау булмады, юк. Сорадылар инде, әтиәни кемсең? Митем шулай, татарлар, икесе дә татарча сөйләшәләр. Ул менә инде менә татармысың дип сорау. Юк, сорыйлар инде. Ул бит әтиәни авыл кешесе әлбәттә. Шәһәр кешесе булса бәлки сорап татармас иде. Алар өчен бит инде ул мөһим. Сорамадылар да бугай әле ялгышмасам. Сорамадылар да бугай. Ярар, сорамаулары хәерлегә дә булган. Рәхмәт, Фаил. 10 елдан Әлмәт театрын нинди итеп күрәсең? Авыр сорау. Юк, менә бүгенге юнәлештән чыгып, безнең театр бит инде гел алга бара. Бүгенге темплар белән нәрсәгә килеп җитербез микән без 10 елдан? Синең уйлаганың бармы ул турыда? Менә минем бер фикерем бар. Пандемияга кадәр без сөйләшә идек. Никтер халык театрга аз йөри башлады дип. Йөри башлады дип. Аннан соң бит инде пандемия, гомумән йөрми башладылар. Йөрсәләр дә бик аз иделәр. Гомумән ябылып тордык. Хәзер пандемиядан соң бит инде безнең Аллага шөкер халык тулы заллар, безнең һәр спектакль тулы зал. То есть бу бит инде яхшы дигән сүз. Киләчәктә минем уйлавым буенча киләчәктә безнең театр яшәячәк. Менә зритель азайыр дип уйлыйм мин. Бу нәрсә белән бәйле? Бүгенге көндә бит менә залга карыйсың, яшьләр театрга йөрми дип әйтеп булмый. Тамашачы төрле бит. Төрле теге ниндидер кайвакыт минем менә уйлаганым бар, ниндидер баланс та юк кебек, аңлап булмый. Яшьләр дә бар, бик өлкәннәр дә бар шул спектакльгә менә. Тегесенә дә кызык, бусына да кызык. Элегрәк бит инде яшерен батырын түгел, яшьләр театрга йөриләр дип әйтеп булмый. Залда күбрәк, ничек дип әйтим, ул өлкән яшьтәге кешеләр генә иде. Бүген яшьләр, ул яшьләр теге күп китерелгән дип әйтәбез бит инде куштырнаклар эчендә. Яшьләр микән, әллә алар шуннан да безнең театрны яратып
килүчеләр микән? Куып китерелгәннәр арасыннан бөтенесе яратып килүчеләр дип әйтә алмыйм. Ләкин Кемдә булса яратачак. Ярата. Менә мәсәлән, яшерен батырын түгел, мин бит инде берничә җирдә укытам, балалар укытам. Менә балалардан сорыйм. Актерлык курс осталыгы буенча менә сорыйм, сезнең спектакльгә килгәнегез бармы театрга? Беренче сорауым, килгәнегез бармы? Кызыксынасызмы дип. Бөтенесе түгел әлбәттә, ләкин унысының 5-се безнең театрга йөриләр. Һәрбер балалар спектакленә килгәннәр бар. Олыларныкына юк инде, балалар бит инде алар, бит балалар әле. Үзе яшьләре өчен. Олыракларының менә мәсәлән 5-сенең 3-се килгәне бар. Дип алыр инде. Олыраклар диюем, ул менә 8-9 класс булсын. Алар куалап китерелгән түгел бит менә. Алар бит кызыксынып килгәннәр. Мәктәптән килү ул бит инде куалап китерелгән дип санамыйм. Теләми икән, килми. Демәк, безнең театр яшәячәк. Яшәячәк, ләкин менә бер әйбер генә бар, менә соңгы вакытта безнең фестивальный һәм халыкчанга аерылдык бит инде. Киләчәктә ул теге берсе өстенә какланмасын иде. Хәзер ничек бар, шулай калса әйбәт. Ләкин менә саклап кайсысыдыр, мәсәлән, артыграк китсә, кайсысы икән үзеңдә күбрәк аңлыйсың. Артык китсә, ул басып, менә ул халыкның килүе уже сорау тудыра. Рәхмәт. Халыкчаннар безнең Аллага шөкер. Миңа ошады син җавабың. Тормышыңда синең өчен авторитет кем? Менә бармы шундый кеше? Сиңа әйтсә шулай эшлә дип. Син хәтта үзең алай дип дөрес дип санамасаң да, син алай иткәнчә эшли торган кеше. Хатын. Бөтен бер хатынга барып тоташа. Яни бусы. Шутка. Юк бугай. Әти инде. Яни алар сүзе бит инде. Иң кадерле сүзләр, теләкләр. Әти дигәндә менә сез бит инде еш күрешмисез, шул ара ераклык аркасында дип әйтик. Син әтиңә менә шалтыратып еш киңәшләшәсеңме тормышыңдагы булган ниндидер ситуациялар турында? Мин ничек дип әйтим, правага укыттылар бит мине әти, яни мәктәптә училищеда укыган вакытта мин укыдым. И право алдым да, и ул минем право ятты 1 ел дип әйтик. Мин машина жанлы кеше түгел, хәзер дә түгел дә инде. Кирәк булганга гына йөрисең инде син. Хәзер инде ул минем көндәлек теге гел каядыр барырга кирәк, балалар белән монда тегендә, яни янына барып килергә кирәк, авылга кайтып килергә кирәк, Казанга барырга кирәк. Ул минем способ передвижения. Мин машина жанлы түгел. Менә монда шундый крутой дисклар алып куярга кирәк. Менә мондай магнитол, мин андый кеше түгел. Миңа менә алып куйдым бернек шул тора, обычный индыларны алып куйдым тора. Тәгәрмәч вак кирәк икән алыштырам, май кирәк икән май. Менә беренесе җимерелсә, мин шалтыратам әтигә мәсәлән. Ул инде минем машина жанлы, техника жанлы, ул инде улым йөриме. Аның сорауларының ахырында бер сорау булып куя, мәсәлән, машина турында. Машина йөрим улым. Ул белә бит инде минем способ передвижения машина икән. Минем йөри әти, Аллага шөкер. Әгәр дә берәр нәрсә, берәр поломка була икән, мин әтигә шалтыратам. Әгәр дә өйдә берәр нәрсә җимерелә икән, мәтәм әти, шулай эшләсәм, ничегрәк? Ул минем өчен менә авторитет була инде. Димәк, әтиң. Янидән инде сорыйм, онда башкара балалар авырса мәсәлән, шундыйрак темага сорыйм бит инде. Башка авторитетларым юк. Бик яхшы, Фаил. Рәхмәт. Бәлки начардыр да. Дуслар бар. Менә авторитет. Дус бит ул дус инде, авторитет. Башкайдыр. Гаиләгезгә генә хас традициялар. Син инде үзегезнең гаиләгезне татар гаиләсе дип әйтә аласыңмы? Юк. Бу нәрсәдән чыгып син әйтәсең? Сөйләшү телдәнме? Телдән.
Сен бит татарча сөйләшәсең. Хатын русча сөйләшә балалар белән, мин... Ул бит татарча белә, ул бит татарча сөйләшә. Сөйләшә. Бу гадәтләнгән русча сөйләшә. Мин саф татар гаиләсе дип санамын. Кызганычка каршы. Бик теләгән булсам да. Чөнки Ангелинага аңа җайлырак русча. Ул менә мин әйтәләр бит, мин баштан татарча уйлыйм да русча җавап бирәм. Русча сорау бирсәләр, татарча уйлыйм, русчага тәрҗемә итеп җавап бирәм. Ангелинага татарча сорау бирәсең, ул русча уйлый да татарча җавап бирә. Менә шундыйрак хәл. Балалар инде күбрәк балалар бит инде кем белән? Әни белән. Шунлыктан мин эштән кайтам, мин тырышам сөйләшергә, ләкин ул дөрестер дә бәлки дөрес тә түгелдер, баланы бутаудыр дип тә уйлыйм мин аны. Шуңа күрә мин күбрәк басым ясадым рус теленә. Өйрәтермен әле дигән уйлар белән инде. Традициялар менә бәйрәмнәр, нинди дә булса менә татар бәйрәмнәре, шундый. Татар бәйрәмнәре юк. Яңа елны без гаилә белән үткәрәбез. Семейный праздник, гаилә бәйрәме, яңа ел. Гаилә белән генә, дуслар белән, ниләр белән үткәргән юк әле менә ничә ел яшәп, үзебез генә үткәрәбез гаилә белән. Юк, безнең андый традициялар юк. Кызганычка каршы. Булса бит кызык бит. Менә сиңа бер эш традиция булдыру. Бетте бит. Әлегә бетте. Менә алырга бит. Алырга инде. Тормышта үзеңне уңышлы кешегә саныйсыңмы? Успешный дип әйтәбез русча. Саныймдыр. Ул нәрсәдән соң менә успешный ничек буласың? Менә син үзең теләгән бүгенге көнеңә кадәр килгән ниндидер максатларыңа, хыялларыңа ирештем дип уйлыйсыңмы? Син үз-үзеңнән канәгатьме? Юк. Үз-үземнән канәгать түгел. Эшләгән эшләреңнән дип әйтәм. Юк, үз-үземнән канәгать түгел. Нишләп? Менә яңа ел әйтәләр бит, менә яңа елда яңа уйлар белән чыгасың бит инде, инде үзеңә куелган максатларга ирешергә телисең. Мин ул максатларның 50%-на гына ирешәм. Ел дәврендә. Менә аның 50%-ы ул ялкаулык дип алыйм. Мин сине ялкау кеше дип әйтмәс идем. Мин ялкау. Ул ялкаулык ничек? Менә уңышлы кеше ул минем уйлавым буенча үзенең барлык максатларына да ирешергә тиеш. Мәсәлән, 100%. Мин аларның 50-сенә генә ирешәм. Менә мәсәлән, мин үткән елны үз-үземә шундый бурыч куйган идем. Мәсәлән, анда берничә бурычлар һәм төп максат дип алып инде өйрәнергә берәр нинди инструментта. Ул инде гитара дип уйладым мин. Үткән елны. Мин миңа туган көнемә гитара бүләк иттеләр. Гитарасы да бар. Гитарага йөри башладым, йөрдем дә, менә вакыт бетте эштә, көнне-төне эштә. Ничектер ул максатны читкәрәк куйдым. Бәлки мин бит вакыт табып бит аны да эшләй алган булыр идем кебек. Бу бер, 2. Быелгы максатны куйдым менә. Үземә шундый бер максат куйдым, аны әйтеп тормыйм инде. Ул максатка ничек тә булса ирешергә. Белмим әле, бердә селкенгән юк әле. Көнне-төне эштә. Рәхмәт. Шул. Фаил, сиңа куйган максатларыңа ирешергә язсын. Әле барысы да алда. Син мин әзерләгән сорауларга җаваплар биреп бетердең. Хәзер мин сиңа тиз генә кыска гына тагын сораулар бирәм. Син аларга бәлки инде ишетеп беләсеңдер. Блиц. Шалт-шулт татарчасы. Шалт-шулт итеп җавап бирсен. Әгәр өйдә ашарга булмаса, пешерәм. Ел сайын яз көне мин Блиц. Шалт-шулт булмады әле. Яз көнне мин кышкы киемнәрне алып куям. Әгәр мин күрәзәче булсам,
Қора. Білер едім сіздің не эшлетергенин. Көрезеші болсам, бик бай болар едім. Мен бір қойшанда Осы ұзын жауап ет мұны. Бір қойшанда тыңлық. бик ауыр сұрау бара. Ялғызлық у. Тоқта бір қойшандан жауап берем қан. Бір қойшанда балаларыма қол көтермеді яшек. Міне. Шеп жауап. Ялғызлық у. Ялғызлық ол бик қызғаныш хәл. Әгер үйімді қар көміп кетсе, Кіре башыр едім. мен қатын қыз болып туған болсам, Ой, бик шебер болар едім. Ұзын. Ялық. Тұрмышымда ең зор байлық. Ол менің ғойлем. Мен бақытлы Чөнки Аллаға шүкір мен сәлемет. Рәхмәт Фаил. Іштәлекле матур дұрыс жауапларың үшін рәхмәт сиңа. Һәм син инде безнең тапшыруны карадым дидең. Тапшыруны карагач, демәк син беләсең. Мин сиңа тапшыру азагында, сиңа һәм инде сиңа кадәр булган кунакларыма алар ярата торган әйберне бүләк итәм. Тапшыру азагында һәм сиңа да мин бүген син яраткан әйберне әзерләдем. Әгәр дә бөтен тамашачылар да Фаил Сафиуллинның нәрсә яратканын белүләрен теләсәң, син аны чыгарып күрсәтә аласың пакетыннан. Инде синең нәрсә яратканны тапшыруыбыз башында ук нәрсә эшләргә яратканын барысы да ишеттеләр, билделәр. Бүләгемне ал, пожалуйста. Билгеле инде. Демәк, Шәй эчәргә килегез, дуслар. Фаил Сафиуллин демәк нәрсә ярата? Ашарга ярата. Ашарга ярата. Фаил, тапшыруыма килгәнең өчен бик зур рәхмәт сиңа. Тапшыру азагында бәлки тамашачыларга сине күзәтеп баручы, синең тамашачыларыңа әйтер сүзләрең, ниндидер киңәшләрең, теләкләрең бардыр. Рәхим итеп әйтә аласың. Театрны яратыгыз. Театрга йөрегез. Бер-берегезне яратыгыз. Яратылып яшәгез. Гомумән күпме ярату сүзе яңгырады. Бу юкка гына түгелдер. Яратырга кирәк, яратылырга кирәк. Гомумән ярату яшәтә. Рәхмәт Бигрәк Фаил. матур сүзләр булды. Рәхмәт Фаил, килүең өчен рәхмәт. Исән сау булыйк. Пока. Шушының белән бүгенге тапшыруыбыз азагына якынлашты. Исән сау булыйк. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз.